Аманлыгы эфирде аңлыктар, студияла Фарваз Рафиков. Сибай қалаһының тарих крайды өйрәнү музейында Шаймуратовсылар легендар 112-нче кавалерия дивизия яугирләре дигән китаптың исен туйы үтте. Туларак безнең киләһе язмала. Сара 112-нче атлы дивизия һәм уның ардаклы генерал хакында видео караудан башланды. 2019 елда Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты данлыклы 112-нче башкорт кавалерия дивизия яугирләренең тулы исемлеген китап сыгару буенча тәкъдим яһай. Ошо максатта Шаймуратовсылар Шаймуратов варистары күләмле проекты игълан ителә. Ниһаять, Шаймуратовсылар легендар 112-нче башкорт кавалерия дивизия яугирләре китабы дөнья күрде һәм уның топлауга ярдәм иткән Шаймуратов варистары рәхмәт белдерү теләге менән йынтыкты бүләк итү каралган. Республика буенча бындай 3 мәйдансык Өфе, Сибай һәм Кырмыскалы районы һайлап алынган. Китаптың исем туенда бик күп мәртәбәле кунактар катнашты. Бүген бик янлы һөйләшү бара, чөнки безнең Шаймуратов дивизиясында катнашкан легендар безнең якташтарыбыз бүгенге көндә калманы. Һуңгыһы быел үлеп бакыйлыкка китте. Инде хәзер варистары ла улыгайып бара, шуга бу белешмә безнең өчен бик мөһим һәм бүгенге очрашу бик мөһим. Бу белешмә хатуда булмаячак, ул махсус таралтасак варистарга гына. Шуга күрә менә бүгенге сарала без аларды күрүбезгә шатбыз һәм Сибай кала администрациясына, Сибай тарихи музейына оештыручыларга без олы рәхмәтлебез. Белешмә китап Бөтә дөнья башкортлары курултайы менән башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшриятының уртак хезмәт имеше. Унда Башкортстанда тауган яки Кызыл армияга башкорт АССРыннан сакырылган яугирләрнең биографияһы бирелә. Китапка 2700-гә биографик белешмә, 200-дән ашу фотосурәт тупланган, 500 дана менән басылган. Шаймуратовсылар проект, халык проекты секторында ошо сыккан китапты исем туйын үткәрү максатында менә бүген Сибай калаһына килдек инде. Сибай калаһында, чөнки Сибай калаһы уралар ягынан ошо проектта, халык проектында әүдем катнаштылар. Ошо Шаймуратовсылар варистары һәм бүген көндә ошо китаптың, ошо белешмә китаптың исем туйын үткәреп һәм ошо проектта әүдем катнашкан кешеләрнең, ошо Шаймуратовсылар варистарының китаптар тапшыру максатында ошо сараны үткәрергә дигән максатта килдек. Иң әһәмиятле шунда сарала ошо яуда үткән легендар Миңлегали Шаймуратов менән бергә һугыш яугирләренең балалары һәм яшьләр тугандары булды. Улар китапка үзләренең атай-атайлары турында бик бай мәгълүмат туплауга ярдәм иткән. Мәсәлән, Сибай калаһынан Фирдәүс Ибраһимова, Баймактан Юлай Кунаккилдин, Хайбулла районынан Люция Тавлыкаевалар аталары турында йылы истәлектәр белән уртаклашты. Әйткәндәй, бу проект әллә дәвам итә. Әгәр дә кемдер ниндәй сәбәп менән тугандары хакында истәлектәр белән уртаклаша алмаган, яисә фотоларын бирмәгән икән, борчылырга кирәкмәй. Китаптың координаторларына язып ибәрергә мөмкин. Шулай ук теләүчеләре булган һәркем буларның электрон форматта сыккан белешмәһе белән таныша ала. Фарваз Рафиков, Гөлдар Кадаева, Радмир Исәнгулов, Любовь Карпова яңалыктар өчен. Сибай кала хакимиятендә кала башкортларының 24-нче кала курултайы үтте. Туларак киләһе язмала. Йылышта кала башкортлары курултайы башкарма комитеты әгъзаһы Гүзәл Лукманова курултайның 2019-2021 елдагы эшмәкәрлеге турында бәян итте. Башкарма комитет әгъзалары ел әйләнәһенә кала хакимиятендә эргәһендәге төрле комиссиялар эшләрендә калала үткәрелгән сараларда әүдем катнашкан. Калала аксакалдар коры тергеделде һәм уңышлы эшләй. Башкорт хатын-кызлар оешмаһы әүдем эшләй. Курултай башкарма комитеты ветерандар советы, Рустар соборы, инвалидтар оешмалары менән берлектә эш алып бара. Калабызда яшәгән милләттәр, диндәр арасында татулык яклы. Былтыр башкорт теле имлактары буенча хатаһыт кала һәм райондар билдәләнде. Беренче урын Сибай калаһының бирелүе Курултай эшенең ыңгай хөтөнтәһе. Ултырыш адагында Сибай башкортлары курултайы рәисе Султангәрәев Илшат Рәшит улы яшәү урынын алмаштыруы һәм үз вазифаһыннан китүе сәбәпле кала башкортлары курултайы башкарма комитетына яңа рәис итеп бер тавыштан Сибай гимназия директоры Роза Хаммат кызы Бикбова сайланды. Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты әгъзалары яңа рәискә эшендә уңышлар теләнә, сыгыштарыннан һәм төрле сорауларына җавап бирде. Гөлдар Кадаева, Фарваз Рафиков, Радмир Исәнгулов, Любовь Карпова яңалыктар өчен. Башкортстанның атказанган артисты Альберт Салаватов үзенең алтын юбилей кисәһен үткәрде. Юбилей кисәһендә безнең коллегалар да булды.
Тамашачылар сагы тавышлы йырсы актер Альберт Салаватовтың һәр сыгышын алкыштарга күмде. Тантананың 2 сәгатькә һозылган һәр акты бер тында каралды. Сер түгел, Альберт Рафкат улының иҗатын Сибайдар ярата. Ул һуңгы елларда атаклы Сибай театрында төрле сагы образлар тудыра. Уга кадәр Сибай концерт театры берекмәһендә йырсы буларак якташларын куандырды. Иҗади шәхес Өфө дәүләт сәнгать институтында укыган, Стәрлетамак Нефтекама филармонияһында тәҗрибә туплаган. Сәхнә күрке булган артистның тормышы кызганычка күрә гел бәхетле мәндәдән генә тормай. Бик күп югалтулар, һынаулар аша үтһә лә, кешелек сифатын югалтмавы, иҗатка тогры кылуы күптәргә үрнәк. Я его очень уважаю. Мин уны нык хөрмәт итәм. Бергә укынык. Альберт ул нык киң күңелле кеше, алсак, ярдәмсыл, уга халынып була. Мин генә түгел, уны бөтә курс хөрмәт итә. Ул безнең республикага түгел, унан ситтә лә билдәле. Хабакташтары Альберт Салаватовтың уңышларын күзәтеп бара һәм ул уйнаган спектакльләрдә зур кызыксыну менән карай. Алтын юбилей канлы оештырылган тантанала иһә уларның һәр кайһы атап әйткәндә якташларыбыз Алһу Бәхтиева, Вилдан Яруллин, Зат Иханшин, Заһир Итәнсурин, Рита Өмитбаева, Нәһит Хәзрәтов сәхнәгә сыгып, артистты ихлас тәбрикләнә. Уларның һәр кайһына артист зур рәхмәт белдерде. Я очень впечатлен. Мин нык бәхетлемен. Шунысы матугандар, дуслар, яраткан тамашасын килгән. Мин уларны яратам, хөрмәт итәм. Мин бүген бәхеттән күктән 7нче катында. Альберт Салаватовтың юбилей концертын сәхнәгә Башкортстанның атказанган артисты Азат Нәдергулов куйган. Был тамаша юбилейләрнең изге төяге булган ике кала сәхнәһендә Сибай һәм Баймак тамашачылары хөкеменә генә сыгарылды. Гөлдар Кадаева, Александра Юрьевна, Байрас Байбулов, Радмир Исангулов яңалыктар өчен. Сибай калаһының сәнгать колледжы үзенең 30 еллык юбилей кисәһен билдәләнә. Юбилей кисәһендә безнең төркем дә катнашты. Байрам тантанаһы урында сәнгать колледжы асуга бик күп көс салган уку йортының беренче директоры Камил Абдрахман улы Валиев ихтәлегенә музей асылудан башланды. Тарихи урынга остаздың шәхси әйберләре, ноталар, фотографиялар һәм музыка инструментлары тупланган. Республикалык гына түгел, Рәсәйнең төрле төбәкләреннән йыелган мәртәбәле кунакларны колледждың симфоник оркестры каршы алды. Тәүге директорның якты рухын мәңгеләштерү сараһында төрле елларда уку йортын тамамлаучылар килгән. Нефтекама калаһы филармония артистлары әүдәмлеге менән алдырды. Сәнгать осталары уку елларын, укытучылары, директорлары, хабакташтарын йылы хатирәләр менән искә алды. Бұл мәртәбәгә мин кыланып килдем, нисен дигәндә мин үзем ошо мин килгән вакытта сәнгать училище гына ине. Ошо дәврдә укыганда мин Камил Абдрахман якындан күрү бәхете тиде һәм аның һөйләгәннәрен, йырлагандарын күрү бәхете тиде. Шуга уга зур рәхмәт. Янәттә булган. Без уны менән горурланабыз. Без уны онытмаячакбыз. Музей яскандан һәм кунаклар уку йортының төп бинаһына агылды. Унда Камил Валиев ихтәлегенә хәтер тактаһы куелды. Бында ла Камил Абдрахман улының шәкертләре уның рухын куандырып, тактаташ астында сәскәләр алды. Мин Камил Абдрахмановның классында йыр бүлегендә укыным. Без укыган вакытта безнең Уфаның филиалы училище искусств институтында, хәзерге вакытта колледжга әйләнде. Мин бик шатмын, сикһе шатмын бұл колледжга. Камил Абдрахмановның исемен бирелгәне өчен бик мин шатмын. Таташа Салтантананың уку йортының актер залында шәп концерт куелды. Касандыр ошо мәдәният усагында белем алучыларда, әлеге мәлдәге студенттар да бик матур тәфсиргә шиһана. Шулай ук бер төркем хезмәт алдыңгыларына Мәдәният министрлыгына рәхмәт хаттары һәм кала хакимиятенең почет грамоталары тапшырылды. Гөлдар Кадаева, Фәрваз Рафиков, Радмир Исангулов, Любовь Карпова яңалыктар өчен. Бұл бүгінгі күндәге бөтә яңалыктар. Һезнең менән мин Фәрваз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә яңалыктарны ла бәйләнештә YouTube һәм Instagram сәлтәрендә карай аласыгыз. Һау булыгыз.